Хәзер кешектергесез хәл ителергә тиешле мәсьәләләр турындагы хәбәрләргә күчәбез. Язгы ташу вакытында Башкалада Казан суга торбадан гаҗәеп төстәге сыйыклык аккан. Бу турыда социаль челтәрләрдә видео барлыкка килде. Бу табигатькә битараф булмаучыларны борчуга салды. Экологлар әлеге сыйыклыкның составын ачыклау белән кызыксынды. Кемгәдер бу көлке булып тоелырга мөмкин, ә чынлыкта хауфага салырлык очрак. Казан үзәгендә шәһәрнең төп су чыганагына пычрак сыйыклык ага. Видео социаль челтәрләрдә барлыкка килде. Экологлар тикшерүгә чыкты. Турбадан су агу тукталды. Инспекторлар анализ алырга өлгермәде. Данный участок у нас является участком федерального объекта. Әлеге участок федераль әһәмияттәге участок булып тора, ягъни бу Куйбышев су саклагычы. Ул Росприроднадзор карамагында. Бу яңгыр сулары ага торган канализация турбасы булырга мөмкин. Ачыклау өчен тышкы төзекләндерү комитетына запрос җибәрәбез. Белгечләр пычрак су чыганагын эзләгән арада бу урыннан узып баручылар аңа игътибар да итми. Бу хәлгә күнеккәннәр инде. Подлужный урамында яңгыр яуганда яки ташу вакытында мондый хәлләр гел кабатланып тора диләр. Здесь, когда вода набирается очень много, и она туда стекает, там же есть этот специальный слив. Мондый күренешләр хәзер айрым контрольдә. Республикада санитар-экологик 2 айлык барышында кыштан соң территорияләрне тәртипкә китерәләр. Елгаларга пычрак су агу очракларын яки законсыз чөплекләрне күрсәгез, экология министрлыгына шалтыратыгыз яки интернет чыганаклары аша хәбәр итегез. Табигатьне саклау барыбызның да уртак эше. Айзля Батырханова, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.